форум ішінде бірінші тапқыр Россияның 7 төбәгінен қатнашалар. Чит илләрдән бірінші тапқыр Австрия, Венгрия, Голландия, Грузия һәм Молдова вәкилләре катнаша. Һәм безнең делегатларның уртача яше дә олыгайып бара. Һәм без санадык, уртача делегаттың уртача яше 26 яшь. Татарстан Конституцияның 14-нче маддәсенә таянып, менә шушы Татарстан үзенең вазифасын милләттәшләрне берләштерү, киләчәктә дә телебезне яклап калып саклау, урыф-гадәтләребезне саклау, киемнәребезне, тәмле татлы ризыкларыбызны, үзебезне Россия Федерацияда менешлай танытып яшәргә дигән вазифаны шушы елларда бик матур иттереп, төрле яклардан алып барабыз. Татар телен мөмкин кадәр заманчарак һәм кызыграк итәргә кирәк. Чит ил фильмнары, заманча чит ил әсәрләрен тәрҗемә итсәк, татарча компьютер һәм смартфон тәрҗемәләре кушымталарына, уеннарына тәрҗемәләр ясасак, һичшиксез татар теленә мәхәббәт тартып, татар телендә аралаша торган, сөйләшә торган, татар теле белән кызыксына торган кешеләр саны шактый артыр дип саныйбыз. Ике телнең әһәмиятен түрәләр аңларга тиеш. Ни кызганыч, еш кына төрле чаралар үткәрелгәндә, төрле рекламалар яки визуаль мәгълүмат әзерләнгәндә, бары тик рус телендә генә веб-лар башкарыла. Һәм без һәрвакыт моны күреп, махсус хатлар язып, интермөрәҗәгатләр кабул итәргә тиешбез. Ике телнең өстенлекле икәнен аңлап, бу юнәлештә актив эшләтә торган ниндидер бер хәрәкәт булдырырга кирәк дип саныйбыз. Татар телендә мәгъриф өлкәсендә үсештә булырга тиеш һичшиксез. Кызганычка каршы хәзерге вакытта һаман кайбер тискәре күренешләр кала. Иң зур проблемаларыбызның берсе бердәм дәүләт имтиханы татар телендә тапшыра алмау мәсьәләсе. Архитектура һәм татар телен бәйләп булады. Чынлап та ул була. Чөнки дизайнерлар, архитекторлар, программистлар алар замана профессиялары. Һәм әгәр дә без татар телен һәм татар мәдәниятен шушы замана профессиялары белән бәйләмибез икән, biz артта калачакбыз. Һәм бу акцияны дәвам итәргә кирәк. Ни өчен дигәндә, хәзер безнең уялу юк шулай бит. Мин татарча сөйләшәм, ниндидер кимсенү юк, мин татар телен белү дигәндән. Киресенчә, хәзер бу безнең өстенлеккә әверелде. Дөньяда ике теллелек һәм өч теллелек шин мәгънәсендә трендка әйләнде. Һәм төрле төбәкләр, илләр хәтта үзен шундый прогрессив, заманча ил төбәк булып күрсәтәсе килә икән, ул үзе күрсәтә, менә бездә ике теллелек, бездә өч теллелек һәм караксыз Татарстан үзен шундый алдынгы төбәк, алдынгы республика булып күрсәтә. Гадәтләребезне саклауны телибез. Чөнки үзебезне татар буларак тоябыз. Ләкин бу көннәргә дә ошамый. Безне дә ниндидер тарихсыз, шәҗәрәсез биомассага әйләндерергә маташалар. Андый басым бар. Бер генә мисал, күптән түгел азатлык татар яшьләре Біргіне мишал, күптен түрлі азатлық татар яшілі түркімі рейсі Найын Әбеулинға ялған сылды білән жинаяты шашты. Имеш өзін қинаған үшін түрмеге ұтытылған скинхеттардың бірсінен нақап күшетме білген. İttibar ediniz, cinayet işi әлеге вакыйгалардан соң 3 жыл үткәч ачыла. Әгәр дә без бүген бу форум исеменнән әлеге ялган cinayet үшін туктатуны таләп итеп президентка мөрәҗәгать итсәк, бу бик күркәмле эш булыр.